Charlie. Charlie. Yürüp келесің келмейме? Юк. Юк, рәхмәт, Лок. Минем монда буласым килә. Әйдә. Чиста һава сиңа файдаға булачак. Минем яхшырак та фотолар бар. Янчык өчен кирәк булса, кичкенәрәк тә бар. Мин мондагы әйберләрне тикшердем. Бу бит анда иде. Димәк, китәсеңме? Беләм, моны күп кабатладым. Тик мәгарәләр ул сыену урыны. Аларда яшәү яр белән чагыштырганда күпкә куркынычсызрак. Син миңа ачуланасың. Юк. Кейт, мин аңламыйм. Нигә син минем белән барырга теләмисең? Безнең белән. Юл 1 чакрым гына, бәлки тагын да кимрәк. Мин монда төпләнергә җыенмыйм. Минем дә утраудан китәсем килә. Ләкин икебез дә аңлыйбыз, бу тиздән генә булмаячак. Сәйтнең нияте бар. Әйе, хәлакәт сигналы чыганагын табарга. Сигнал каяндыр утраудан килә. Хәбәр 16 ел инде әйләнә, Кейт. Һаманы яздырган хатын-кызны коткармаганнар. Безнең белән башкача булачагын кайдан беләсең? Мин моңа ышанам. Синең кебек ышанасым килә. Мин тагын бер нәрсә теләр идем. Сиңа нәрсә кирәк, Сойер? Док үзенең биләмәсен калдырып китә диләр. Башка берәр кем яңа торакны алып куйганчы, мин килдем. Мин бу урынны тәртипкә китерә алам. Бәлки берәр кем белән урнашырмын, соңрак сөйләшербез. Лок. Бу сезме? Я Раббым, кешер мине, чөнки мин гөнаһ кылдым. Мин бер атна тәүбә итмәдем. Дәвам ит, улым. Бу төнне мин таныш булмаган кыз белән якынлык кылдым. Аңлыйм. Тагын нәрсә? Әйе. Шуннан соң минем тагын башка кыз белән мәхәббәт булды. Аннары аларның бер-берсе белән булган якынлыкны күзәттем. Аңлыйсызмы? Бу минем төркем өчен атакай, драйв-шафт. Без Манчестер клубларында чыгыш ясадык. Һәм безне җылы каршы алдылар. Аңлыйсызмы? Концерттан соң һәм кызлар Доннан соң кача алмаслык вәсвәсәләр барлыкка килә. Мин ни дигәнне аңлыйсызмы? Барыбызның да вәсвәсәләре бар. Ләкин аларга биреләбезме, юкмы? Бу синең сайлау. Безнең тормыш без гел кабул иткән карарлардан тора. Шулай бит? Димәк, мин сайлау ясаганмын. Мин төркемнән китәргә тиеш. Тыйнаклар җирне мирас итсеннәр. Лиам, син нишлисең? Бу чиркәү бит. Аякларыңны ал, тынычлан, хор малае. Мин яхшы хәбәр белән шатлан. Без яңа гына яздыру килешүенә кул куйдык. Син рок-йолдыз булачаксың.